Мен Казанда болсын, Татарстанның башка шәһәрләрендә булсын, театрларның һәр премьерасында катнашырга, аларны карарга тырышам. Һәм яхшы премьерлар булса, мотор премьерлар булса, куанам, сөенәм. Кай вакытта инде бик уңышлы булмаганнар була, алар өчен көенәм бергә, артистлар белән, режиссерлар белән бергә. Менә узган елны театр сезонының узган елгы репертуарыннан мине шаккаттырганы, сокландырганы, гаҗәпләндергәне менә Гамлет булды. Тинчурин театры куйган Гамлет мине нәрсәсе белән шаккаттырды. Беренчедән ул шул хәтле бүгенге заманча куелган. Элекләрендә караганым бар иде. Элекләре анда инде чын мәгънәсендә Шекспирның төп текстынан аерылмыйча, сүзен сүзгә китереп, нәкъ Шекспирчә куелган иде. Бу әйткәнемчә Шекспир да монда сакланган. Шекспирның иҗатының төп принциплары да сакланган. Бүтән персонажлар да төп персонажлар да сакланган. Әмма ләкин менә ул бүгенге заманны күздә тотып, бүгенге тамашачыны күздә тотып, бүгенге театрның иҗат коллективының мөмкинлекләрен истә тотып эшләнгән. Мин Рашид Заһидуллинны тагын бер тапкыр өр-яңадан ачкан шикелле булдым. Гомумән миңа Тинчурин театрының һәм режиссер Рашид Заһидуллинның дөнья классикасына, драматургияның классик үрнәкләренә мөрәҗәгать итүе бик тә ошый. Кайберәүләр моны аңлап та бетерми торганнардыр. Чөнки әйтүчеләр бар, нигә без үзебезнең классиканы күбрәк куймыйбыз, нигә инде рус классикасына, дөнья классикасына мөрәҗәгать итәбез. Ул бит безгә хас иҗат түгел, безгә хас анда йолалар да, гореф-гадәтләр дә юк, һәм башкалар диләр. Бер караганда алар үзләренчә дөрестер, әмма ләкин әгәр дә без дөнья классикын куймыйбыз икән, театрларыбызда дөнья классикасы белән тамашачыларыбызны таныштырмыйбыз икән, без бик тә яралы булыр идек. Безнең кайбер артистларыбыз бик яхшы аның пластикасы бик яхшы була. Әмма ләкин аның дикциясе, телгә мөнәсәбәте бик камил булып җитмәй. Менә бу яктан караганда Артем Кузгинатия күрмәсенә аның пластикасы да, артистларча пластикасы да бик матур, бик яхшы. Һәм ул бик тә темпераментлы да бит теге. Ул трагик халәтләргә дә керә ала, ул комик халәтләргә дә керә ала, ул драматик халәтләргә дә керә ала, ул үзгәрә ала. Артист өчен бу иң кирәкле сыйфатларның берсе. Һәм аның һәрбер сүзе аңлашыла. Сәхнәдән һәрбер җөмләсе, һәрбер сүзе тамашачының күңеленә барып җитә. Инде Резида Салаховага мине күптәннән аның иҗатына гашыйк, ул аның инде уйнаган бүтән рольләрдә әйткәнемчә безнең һәр вакытта игътибар үзәгендә булды. Мин бу Гамлетны андагы филине караганнан соң Резидага тагын бер тапкыр сокланып куйдым. Резида көннән-көн үсә бара, һәм киләчәктә әгәр дә шушылай барса, әлгә үсештә булса, минемчә Резида бик зур әле безнең сәнгать йолдызларыбызның берсе булыр дип мин уйлыйм. Минем бер генә теләгем бар, Гамлетны киңрәк тамашачыга күрсәтергә иде. Менә шушындый җәүһәрне, шушындый ачышны, шушындый зур яхшы яңалыкны нишләрә без премьер вакытындагы бер 100 тамашачыга карап калырга тиеш. Аны һичшиксез киләчәктә театрда инде кат-кат күрсәткәннән соң төшереп алып телевидение аша безнең киң даирәдәге тамашачыларыбызга да күрсәтергә кирәк. Менә безнең театрыбыз ничек? Менә безнең театрыбызның киләчәге, менә шундый яшьләре бар, аның шундый талантлы режиссерлары бар дип күрсәтеп, без горурланып, үзебезнең халыкны тагын бер башка үстерер идек.